Хайырлы минкін рахматлы коллегалар, біз шираттағы матбугат конференциясы башлап жиберебіз, һәм ул Татарстан дәүләт җырхан бию ансамбленең 85 еллыгына, шулай ук Удмуртия Республикасына гастрольләренә багышлана. Безнең бүгенге спикерлар: Хамитов Айрат Ринат улы, Татарстан дәүләт җырхан бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе, Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты; Галиева Гөлназ Рамил кызы, ансамбленең баш администраторы; Мингалиев Рамил Рамазан улы, ансамбленең хор төркеме солисты, Татарстанның атказанган артисты; һәм Кыямова Айгөл Әлфис кызы, ансамбленең балет төркеме солисткасы, Татарстанның атказанган артисткасы. Хөрмәтле коллегалар, башта идегез кыска гына видео карап узыйк. Айрат Ринат улы, иң беренче булып сүз сезгә. Ансамбль бүгенге көндә 85 еллык юбилеена әзерләнә, нинди әзерлек проектлары бар? Һәм шулай ук кыскача гына яңа ниндидер, бәлки программа әзерләнәдер, я булмаса нинди яңалыкларыгыз бар? Кыскача гына сөйләп узыгыз. Хәерле көннәр, исәнмесез? Шуннан да Татарстан дәүләт җырхан бию ансамбле бик каты әзерләнә юбилейга. 85 елда килеп җитте. Шуңа күрә без яңа программа әзерлибез. Алла бирсә, матур җырлар, матур биюләр куеп, матур итеп үзебезнең юбилейыбызны Опера һәм балет театрында декабрьдә, 22 елның декабрендә, Алла бирсә, матур итеп үткәрәбез. Шуңа күрә килегез, карарбыз бергә, сөенербез. Бик Дулкынларым ни өчен юбилей минем өчен бик авыр бер ни дигәндә ветераннарыбыз килә. Кызганычка каршы алар хәзер инде азаеп киләләр, вакыт үтә. Ну, яңа ветераннарыбыз бар, Аллаһка шөкер, кемдер пенсияга китәләр. Ну, бәрбер элемтәдә бергә яшибез. Алла бирсә, менә матур итеп үткәрәбез дип ышанып калам. Шулай ук белүебезчә, иртәгә дә сезнең концерт булачак, ул турыда да кыскача гына сөйләп узыгыз. Иртәгә безнең бик матур концерт. Беренче бүлекне без беренче бүлекне без эшлибез, икенче бүлектә безнең данлыклы хор, Волжский хор килә Самардан. Алар белән бергә берлектә дуслык күпере дигән проектыбыз бар. Шунда бергә катнашып, матур итеп тамаша ишагына, матур итеп концерт куябыз. Сәйдәш залында булачак, Алла бирсә, шундай планда яшибез. Һәм инде әйтәсем килә, күп итеп әзерләнеп бара параллельно Ижау шәһәренә, һәм инде 4 шәһәр, 5 шәһәр әгәрҗегә дә керәбез. Росконцерт буенча, Министерство культуры буенча конгресс аша, һәм инде җырхан бию ансамбле программасын, яңа программабызның берсен алып барабыз, туй. Һәм инде үзебезнең алтын фондтан иң матур биюләребезне, җырларыбызны, киләләребезне күптән барганыбыз юк. Ижауга шуңа күрә кемдер әйткәне, именно Ижаудан башлыйсыз дип. Ижау якынрак. Һәм инде тулы составны алып чыгу ул бик тә авыр. Заллары туры килә безгә, шуңа күрә Опера һәм балет театрында 25 сентябрь көнне Удмуртия Республикасының Ижау шәһәренең Опера һәм балет театрында кичке сәгать 6-да, икенче концертыбыз безнең 26 сентябрьдә Сарапул шәһәрендә, кичке сәгать 4-тә, 27-се Глазов шәһәрендә, сәгать 7-дә
һәм 28-е Можга шәһәрендә сәгать 6-да. Шуннан кайтышлый Татарстан аркылы кайтабыз бит инде юлыбыз. 29-ы көнне Әгерҗегә кереп, 2 концерт бирәбез. Алары ул концертларыбыз Пушкинский карта кысаларында Әгерҗедә яшәгән балалар өчен, яшүсмерләр өчен без бит инде аңлыйбыз. Казанда яшәгәннәр, алар үз Пушкинский карта буенча күп кенә бихисап спектакльләр, концертлар карый алалар. Районнарда яшәгән балаларга авыррак, шуңа күрә Татарстан аркылы кайтышлый без менә Әгерҗегә керергә булдык. Билгеле, бу концертка билет алып килергә теләүчеләр булса, алар да концерт алдыннан билет сатып алып керә алалар. Әгерҗелеләр сәгать көндезге 1-дә һәм 3-тә рәхим итегез. Гөлназ әйтеп булсагыз, тагын ул билетларны каян алып була, кайсы сайтлардан? Ул билетларны без билетон аркылы сатабыз, Әгерҗене. Һәм концерт алдыннан үзебез шунда билетлар сатып торачакбыз. Кассада булачак. Кассада ие. Инде госуслугада культура дигән ни бар? Әйе, прокультура. Шуннан кереп сатып алырга мөмкин. Госуслугидан да демәк сатып алып булачак. Бик зур рәхмәт. Рамил, сүз сезгә. Быелгы программада нинди яңа җырлар, нинди яңалыклар булачак? Ансамбльнең инде әйтеп үткәнебезчә менә 85 еллык зур юбилей көтелә. Инде быелгы сезон әлегә юбилей алды программасы. Әлбәттә инде ансамблебезнең төп репертуары ул безнең алтын фондыбыз. Ансамбльгә ничә ел гына булса да, аның 80%-ын күбрәк тә әле әйтергә мөмкин, шушы программасын алтын фонд тәшкил итәргә тиеш. Чөнки бу безнең борынгыдан килгән җырларыбыз, моңнарыбыз, биюләребезне без халыкка тапшырырга тиеш. Үткән заманнан алып бүгенге көннән һәм киләсе буыннарга тапшырыр өчен бу алтын фонд югалырга тиеш түгел. Менә кемнәр әйтә икән, сезнең ел сайын бер җырларыгыз кабатлана дип, мәсәлән, озын җырлар, халык җырлары. Ә бит бу җырлар кабатланырга тиеш тә, чөнки алар бер ничек тә программадан чыгып калырга тиеш түгел. Әгәр дә без уйласак, менә киләсе буынның, безнең татар милләтенең, татар халкының мәдәнияты нинди булыр дип уйласак, без бу программадан бу алтын фондны тәшкил иткән җырларыбызны, биюләребезне бер ничек чыгып калырга тиеш түгел. Әлбәттә замана алга таба бара. Без дә үзгәрергә тиеш, әмма без дөрес үзгәрергә тиеш. Ничектер менә замана үзгәрә диеп, без үзебезнең кыйблабыздан тайпылмаска тиеш. Менә безнең кыйблабыз ничек куелган 85 ел элек, без шул юлдан турып алырга тиеш. Яңа җырларыбыз әлбәттә бар. Әлбәттә инде ул автор җырлары түгел, бу халык җырлары. Без аларны эшкәртеп, аларны инде яңартып, менә хорда бит инде безнең 4 тавышка бүлеп, мин инде җырчы буларак сөйлим, без аларны тагын да байтып, халыкка җиткерергә тиеш. Бу программа өстендә җырларны эшкәртү өстендә безнең баш хормейстерыбыз Нияз Рафис улы Гәрәев бик күп эшли. Безнең ансамблебезнең инде бүгенге көндә эшкәрткән җырларының инде күбесен менә Нияз Рафисович эшкәрткән әсәрләр. Һәм бу әсәрләр ул безнең бүгенге көндә генә түгел, киләчәк буыннарга да калдырырга тиеш. Менә бүгенге кергән яңа эшкәрткән әсәрләр ул халык күңелендә сакланырга тиеш. Менә туй программасы дип тә әйтеп киттек. Инде безнең бу программа белән инде узган елда йөрдек, Пермь якларында булдык гастрольдә. Бу программа белән Татарстан халкына күрсәттек әлеге программаны. Безнең бит инде 60-65 елларда чыккан Аулак үй дигән программа бар иде. Менә бу программа ничектер шул программага охшашрак дип әйтсәм, дөрес булыр. Әмма бу программа инде ничектер яңача, заманча баетылды. Һәм бу Аулак өйдә булса безнең Татарстанда барган хәлләр, бу той программасында безнең Себер фольклоры. Менә Себер якларында безнең Себер татарларыбыз ничек җырлаган, аларның бию элементлары, һәм инде хәтта без аларча сөйләшергә дә тырышабыз, менә цикылдап, менә шундыйрак ни белән без алардан өйрәндек, алардагы кешеләр белән фикерләшеп, алардагы экспертлар белән сөйләшеп, нәкъ аларча булдырырга тырышабыз. Менә Гафу сүзенә бүләм. Ни демәктән ул программага килгәндә мин ярты ел архивларда утырдым. Изләнеп, карап, бөтенесендә дөрес булсын өчен. Бу үзебезнең
Гомер буе мин әйтеп киләм бит, үз милләтемне бик матур итеп күрсәтәсе килә. Бит кая гына бармыйк, костюм ягынданмы, эшләү ягынданмы, һәрбер әсәргә килгәндә, ул научны һәрберсе тик Фәнни яктан эшкәртелә бия. һәрберсе киңәш итеп фольклористлар белән, композиторлар белән, аранжировщиклар белән, балетмейстерлар белән һәрберсе белән Дөрес булсын дип. дөрес булсын дип. Һәрбер хәрәкәтләрен дөрес булсын дип. Шуңа күрә әйтәсем килә, бу туй программасы зак барыр. Алла берсә, бу тарихлы әйбер. Һәм үзебезнең милләтебезне матур итеп күрсәтеп, бөтен дөньяга таныттыра торган программаларның берсе. Айрат Ринатович үзе куйды әлеге программаны, аның режиссеры да ул, постановщигы да ул. Һәм инде әлбәттә менә без үз дөрестлегебезне аңлыйбыз дип әйтәм, чөнки без ялгышырга да мөмкинбез. Без бит Себер татарлары түгел. Әмма алар белән киңәшләшкәннән соң, һәм менә Себер якларында булдык, әлеге программаны махсус Себер ягына алып бардык. Без дөрес эшлибез микән, безнең хаталарыбыз, кимчелекләребез юк микән дип, һәм хәтта менә бу конференция өчен генә әйтелгән зур сүзләр түгел, халык елап утырды. Чыннан да чын мәгънәсендә елап утырдылар, чөнки без яшьлегебезгә кайттык диләр. Менә әбиләр, яшьләр әле бәлки аңлап та бетермидер, әмма яшьләрнең дә менә хәзер бит инде интернет заманасы, сторисларга куялар, классно дип куялар, шундый браво дип куялар. Яшьләр шулай соклана, әбиләр күз яшьләре белән сокландылар. Чөнки менә әлеге программаны алып бик дөрес эшләгәнсез диделәр. Татарлар бит алар төрле төбәкләргә сибелгән безнең. Без инде дәүләт ансамбле буларак дәүләтне күрсәтәбез, әмма без бөтен татарны күрсәтергә тиеш. Иң беренче чиратта инде безнең татарның мәдәниятын күрсәтергә тиешбез. Казан татарларыныкын гына түгел, безнең бит бай программа, безнең махсус программаларыбыз бар. Һәр төбәкнең татарларының җыр-моңнарына, биюләренә куелып эшләнгән программаларыбыз бар. Шуңа күрә инде без бөтен республикаларда һәм Рәсәйбезнең бөтен төбәкләрендә рәхәтләнеп, оялмыйча менә аларның фольклорын күрсәтә алабыз дип әйтәм. Рәхмәт. Рамил әфәнде, менә сез җыр ягы турында сөйләп киттегез. Айгөл, хәзер сүз сезгә. Бию ягы ничегрәк? Ягъни яңа программада нинди яңалыклар бар һәм тамашачы ни күрә алачак? Әлбәттә, безнең җитәкчебез нинди максат куя, без инде артистлар, биючеләр, җырчылар шул максатка ирешергә тиешбез. Шуңа күрә, әлбәттә, без биючеләр үз өстебездә эшлибез. Бөтен күзәнәкләребез бии, бөтен җаныбыз, тәнебез белән эшкә чумабыз. Хәзерге вакытта инде менә иртәгә безнең концерт, аннары инде менә туй программасына яңадан шул хәләткә, Себер татарларына, шул якка әйләнеп, яңадан шул образларны күрсәтергә. Рәхмәт, һәм шундый сорау, мин үзем бию белән кызыксынган кеше буларак, менә пандемия вакытында сез шәп кенә татарча дэнс дигән, татарча биебез дигән челленджлар рус әйткәндә запустили, аларны башлап җибәрдегез. Бүгенге көндә алар туктатылды. Ә чынлыкта менә бигрәк тә чит төбәкләрдә яшәүче яшь милләттәшләребезгә дә андый мастер-класслар кирәк, аларга яңадан кайту теләге юкмы? Алла берсә бар. Алар хәзер инде TikTokка да чаралар, ниндер әйберләр кирип китте. Заманнан артта калмаска. Мастер-класслар, челленджлар дәвам итә. Хәзерге вакытта безнең ансамблебезнең TikTok барлыкка килде. Без яңалыкларны шунда күрергә мөмкин. Мастер-классларга килгәндә инде шулай ук, Алла берсәм, киләчәктә дәвам итәбез. Минем әйтер сүзем бар бу мәсьәләдә, мастер-класслар мәсьәләсендә. Хәзер бит инде грантлар заманасы бит. Без даими бу грантларда катнашабыз. Һәм без, Аллага шөкер, бу ел бер грант тоттык. Ул Россия Федерациясының президентының махсус гранты. Татар, төрле милләтләрнең сәнгатен, мәдәниятен үстерү гранты. Менә без татар халкының мәдәниятен, сәнгатен үстерү грантын оттык. Һәр шул грант кысаларында, Алла бер салат ләсә, октябрьнең уртасында безнең бер атна съемкаларга. Без анда татар бию буенча мастер-класс, татар җыры буенча мастер-класс һәм
уен коралларында уйнау буенча мастер-класслар төшерәчәкбез. Һәм инде Алла бирсә, Алла теләсә, безнең интернет челтәрләребездә сез моны күрәчәксез, без анда ссылкалар. Һәм бу мастер-классларны, алар бит инде, мин ул сүзне яратмыйм, бушка дигән сүзне, администраторлар гомумән ул сүзне яратмыйлар. Ирекле итеп кирип, аларны һәрбер төбәк үзләренә карап, интернет аркылы өйрәнергә мөмкинчелек булачак. Без моның өстендә эшлибез. Безнең ансамбльнең иң төп бурычы мәдәниятен һәм сәнгатен, татар мәдәниятен, сәнгатен саклап калып, шул ук вакытлы без бит Татарстан зур Россия Федерациясының бер кичкенә генә регионы. Россияны һәрбер җир шарының любой почмагында Россияны матур итеп күрсәтерлек. Без зур Россияның төрле милләтләренең җырларын, биюләрен дә үзләштерәбез һәм билгеле үзебезнең татар җырларын, биюләрен бөтен дөньяга таратырга һәр вакыт әзербез. Рәхмәт. Хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларга күчик. Татар-информ. Хәерле көн, Татар-информ, Гөлзия Ибраһимова. Сезнең менә шушы Ижау якларында гастрольләр белән булганыгыз бардыр бит инде. Анда халык ничек кабул итә һәм гомумән ничек каршы алалар инде? Кайгына булмыйк, Аллаһка шөкер, безнең тулы заллар, безне бик матур итеп каршы алалар. Менә опера һәм балет театрында беренче көнне Ижауда, бүгенге көндә билетлар юк. Шуңа күрә Алла бирсә, матур итеп чыгыш ясарбыз, уйлыйм. Безнең гомумән бу программабыз Россия Федерациясының министрлыгы каршында Росконцерт дигән организация бар бит. Шул оешма. Шул Росконцерт оешмасының ниндидер бер төрле поддержканың менә тәрҗемәсен белмим, кызганычка каршы поддержкасы белән Мы Россия дигән федераль программасы бар. Менә без шул федераль программаның әгъзалары, шул федераль программа кысаларында без төрле төбәкләргә чыгып йөрибез. Уже 2нче ел Росконцерт белән бик матур гына эшләп киләбез. Билгеле, монда безнең Татарстан министрлыгы турында әйтергә кирәк. Аларның бик зур һәр вакытта да безгә ниндидер матди яктан да без зур коллектив, без 80 кеше бер юлы гастрольгә чыгып китәбез. Уйлап кына карагыз әле. Зур шәһәрдә гостиница бер кешегә 2000-2500 бәясе. Менә без 80 кеше 7-8 көн яшибез. Бу бик зур күләмдәге акчалар. Татарстан министрлыгына рәхмәт. Һәм билгеле Татарстанның бик зур, бик матур оешмасы бар, ул Татар конгрессы. Аларга бик зур рәхмәт. Алар безгә һәр вакытта да ниндидер таяныч биреп, менә бу зур матур гастрольләребезне төрле төбәкләргә чыкканда бергә берничә кеш җыелып, менә без бу матур гастрольләрне барлыкка китерәбез. Безнең бу гастрольләр Мәскәү, Владимир, Чебоксар шәһәрләрендә булды, Пермь өлкәсендә булдылар, Лысьва, Барда, Пермь шәһәрләрендә. Менә хәзер без Удмуртиягә чыгабыз. Без татарлар яшәгән төбәкләргә һәр берсенә барып җитәргә тырышабыз. Себердә булдык шәй көнне. Без күбәү яңа концертларга әзерләнергә кирәк. Шуңа күрә елына берничә төбәккә барып кайтырга гына мөмкинчелек бар. Матди яктан да, вакыт ягыннан да. Ләкин барабыз икән инде бик сыйфатлы концерт күрсәтергә тиешбез һәм без аңа әзер. Тагын бер әйбер өстимәле. Менә чит төбәкләргә чыгабыз дип әйтәбез бит инде Россия буенча, тагын башка төбәкләргә һәм менә үзебезнең Татарстан халкында онытмыйбыз бит без авылларны да. Менә әле без Әле ул авылларда мастер-класслар эшләйбез балаларга. Менә беләсезме, Татарстан ансамбле, дәүләт ансамбле, чит илләрдә йөрибез, республика, Россия буенча йөрибез. Менә авылларыбызда безнең бармаган авылларыбыз бар бит әле. Менә анда хәзер яңа
программа буенча, президент программасы буенча авылларда мәдәният йортлары төзекләндерелә, әгәр дә инде мөмкин булса төзекләндерергә, әгәр дә инде бөтенләй мөмкин булмаса яңа мәдәният йортлары салына. Һәм ул мәдәният йортларында без менә бушка дигән сүзне Гөлнас әйтергә яратмый, бушка түгел, ирекле рәвештә менә халыкка ирекле рәвештә концерт куябыз. Алар рәхәтләнеп килеп карый. Менә авылларда халык йөрми диләр концертларга, нишләп йөрмәсен, йөриләр алар. Менә безнең ансамбльгә килеп, менә әбиләр, бабайлар дибез, алар гына түгел, яшьләр килә. Әбиләр инде бөтенләй Аллага шөкер килгәнсез әле. Сезнең концертны күрмичә үлеп китә идем дип әйтәләр менә кайберләре. Шундый сөенеп китәләр. Бу бит минем яшьлегем диләр менә. Ансамбль бит инде 85 яшьлек. Безне менә күз алдыга китерегез 85 яшьлек әбиләрнең, бабайларның яшьлегенә кайтарабыз без. Безнең биюләрне, җырларны күреп алар. Шуңа күрә без авылларында унытмыйбыз, районнарында унытмыйбыз, һәм инде чит төбәкләрдә дә рәхәтләнеп йөрибез. Истим мөмкин булса, менә бу районнарга чыкканда Рамил күбрәк әбиләр турында сөйли, чөнки ул артист буларак залда утырган артист тамашачының күзләрен күрә. Мин административ эшче буларак үзебезгә яңа буын тамашачы тәрбия өстендә дә эшләргә бик яратабыз без. Кайсы гына төбәккә чыксак та, без анда мастер-класслар үткәрергә тырышабыз. Татар җыры, татар бию буенча, уен коралларында уйнау буенча. Менә әйтеп үттем бит әле кайсы регионнарга соңгы 2-3 елда барганыбызны. Без Татарстан районнарында чыкканда да управление культуралар белән, районнардагы управление культуралар һәм управление образованиелар белән бик нык элемтәдә эшлибез. Һәрбер без барган районда сәнгать мәктәпләрендә без балаларга аерым концертлар биреп, аларга аерым мастер-класс күрсәтәбез. Менә безнең Айгөлебез ул как раз татар бию буенча мастер-классларның остасы дисәк тә була. Балаларның Айгөл сөйләп узсаң, күзләре ничек ялганны. Алар җибәрмиләр аларны. Апа, менә булай итсәм ярыймы? Апа, абый, менә булай итеп аякны куеп бисәм ярыймы? Айгөл, үзең сөйлә. Хәзер бит инде биюдә дә, җырда да төрле юнәлешләр күп, сайлау мөмкинлеге күп. Шуңа күрә иң беренче мастер-класска килүгә балаларның я нәрсә күрсәтәсең инде дигән кебек басып торалар да, аннары соң инде бии башлагач, хәрәкәтләр килеп чыга башлагач инде аларга ошый һәм дәррәү чабып, тагын килегез дип чакырып калалар. Ансы инде бигрәк тә күңелгә ята һәм истәп кала. Андан там бер әйтәсем килә. Җыр һәм бию ансамблен Аллага шөкер, менә без элек безнең Юлдаш дигән балалар студиясе бар иде. Менә хәзер инде без яңадан студия ачтык. Каринде бию генә түгел, вокал буенча да бара. Менә студияның инде атказанган артисткасы үзебезгә киләчәк буынны үзебез әзерләп, үзебезнең бинабызда уйлап карагыз, җыр һәм бию ансамбле 37 елда менә шул бинада эшли. Анда стеналары да җырлый, бии, ишекләре дә бии. Көн сайын музыка, көн сайын балалар киләләр, карыйлар. Безнең белән бергә, шуны да әйтәсем килә, студияла бирсә, менә иртәгә дә безнең белән чыгыш ясый. Ни кая гына барып, Казанда булсак, үзе безнең студия безнең белән бергә. Шуңа күрә минем әйтәсем килә, балаларын 5 яшеннән без алабыз, һәм инде үсеп җиткәнче полное образование безнең бию ягыннан полное образование кластер буенча барабыз, һәм инде җыр буенча да шулай ук. Бик күп сәләтле балалар бар, шуңа күрә киләчәктә үзебезнең артистлар булыр дип ышанып калам. Айрат әфәнде, бүгенге көндә әлеге студияга ничә бала йөри һәм анда ничек язылып була дигән сорау күп. Бүгенге көндә 50-гә якын бала. Баланы алып киләсез, педагоглар карый, сәләт ягыннан карыйлар, Ходай Тәгалә биргән талант ягыннан сыйфатларын карыйлар. Быелга мәсәлән анда эләгеп буламы, я булмаса инде киләсе елга гына? Була, быел да була. Кая килергә һәм кая шалтыратырга мөмкин? Островский урамы 2. Рәхмәт, хөрмәтле коллегалар, тан сораулары. Дияра Батыршина, Мәгариф. Сез быел ансамбльдән артистлар китә дидегез, хотя бы примерно ничә кеше китә һәм алар аны урынына яңалар алынамы?
Һәм икенче сорау, бу шәхсән мине кызыксындырган сорау, ансамбль составында бит инде биючеләр, җырчылар, алар татар милләтеннән генә түгелдер. Рус милләтеннән булган артистларны, татар җырларын һәм биюләрен башкарырга өйрәтергә җайсызмы? Чөнки аларның үзләренең бит инде менталитет һәм ул нәрсәдә ничек тә булса чыгыш ясаганда сизелә еш кына. Менә шундый сорау бар иде. Шундый бер әйтем бар, Җырхан бию ансамбленә килергә бик авыр, китүе тагын да авыррак. Әни демәктән җырчыларга 25 ел, биючеләргә 20 ел, хәзер инде 25 ел яңа закон буенча, пенсионный фонд буенча эшләргә туры килә. Сәхнә матурлыкны ярата, вакытында сәхнәдән китә белергә кирәк. Һәм инде шул яктан яңа буын килә. Институтлардан, училищеларны бетереп киләләр, Аллаһка шөкер. Бетерсендә алабыз дип әйтә алмыйм. Үзенә күрә бер отбор бар. Буе буенча, һәм инде сәләте буенча. Башка милләтләргә килгәндә Эшлиләр бездә башка милләт егетләре, кызлары. бар, бик күп. Менә шунысы әйтәсе килә, менә тел турында. Бар егетләр, кызлар татар телен белми торган киләләр инде. Алар үзләре татар, телне белмиләр. Менә bir yıldan sonra, yartı yıldan sonra Aybalbalı'nı җырлап утыралар. Андан соң Зибәрҗәтне җырлый башлыйлар. Үзләрдә сизмичә татарча сөйләшә дә башлыйлар. Мен шуңа әйтәсем килә, җыр буенча, бию буенча менә телне җиңел сөйләргә. Һәм инде башка милләтләргә килгәндә бер 10% егетләр, кызлар, егетләребез бар. Алар да татарча аңлыйлар, беләләр. Кай вакытны татар сүзен дә кыстап җибәрәләр. Татарча өйрәнәләр алар бездә. 1 елдан соң рәхәтләнеп аңлыйлар. Сөйләшмәсәр дә 1-2 сүзне 5 елдан соң инде сөйләшеп китәргә дә мөмкиннәр. Ипилек, сөтлек сөйләшә алалар. Без хәтта безнең биючеләр арасында мин шундый эксперимент эшләп карадым. Яңа килгәннәр, алар татарлар түгел, әмма дә ләкин мин алар белән татарча сөйләшәм. Баштан аңламадылар, хәзер бераз теге ярты ел үткәч 1-2 сүзне аңлый башладылар. Хәзер инде мине күрүгә, минем интонацияны тыңлап торалар. Әкренләп өйрәнәләр. Шуңа күрә без татарча биебез дә, җырлыйбыз да, сөйләшәбез дә. Диләр, сезнең сорауыгыз ничә кеше китте? Менә безнең бию төркеменнән бер егет, бер кыз пенсияга чыгып киттеләр. Алар инде 20 ел профессиональ стажларын тутырып, аннан 25 ел. Хәзер инде яңа таләпләр буенча 25 елдан артык эшләгәннәр икесе дә. Гүзәл белән Андрей. Менә Андрей Самойлов мәсәлән, гомер буе урыс, чипчи урыс малае, яршалаш егете. Гомер буе Татарстан дәүләт җырхан бию ансамбленең артисты булып эшләде. Хәзер инде яшы буенча пенсияга чыгып китте. Аның ордына һәм гүзәл ордына билгеле яңа артистларны алдылар, таләп иттеләр. Безгә һәр вакытта да менә Айрат Ринатович безнең бик эзләнә торган кеше. Укытканда без бит инде ишетәбез. Мәсәлән, Яршаллы хореография училищесында, или Казан хореография училищесында, или Уфаның хореография училищесында бик талантлы курс бар икән. Педагогларның да күбәйеп тора. Һәр вакыт Айрат Ринатович шул курсларның чыгарыш имтиханнарын барып карап, ул егетләргә, кызларга безгә килергә тәкъдим итеп, уже чыгарылыштан ук кулларыннан тотып җитәкләп профессионаллар икән. Айрат Ринатович сәнгать җитәкчесе буларак аларны безнең коллективта күрергә тели икән. Аларга матур уңай шартлар тудырып, монда бит әле квартира турында да мәсьәлә бар бит, алар каядыр яшәргә тиеш, чит шәһәргә киләләр икән. Бөтенесендә. Аннары Ато хәзер килеп җитәләр. Юк, тормыш бит җыр бию белән генә бармый, әле яшисе дә бар. Яшь гаиләләр, мәсәлән, гаиләне бар. Мин прагматик, гафу итегез, мин бит администратор. Аларга һәр вакытта да матур шартлар тудырырга тырышып, әйтәләр бит, талантам надо помогать. Бездарности пробьются сами. Менә шул талантлы яшьләргә булышып, һәр вакытта да безгә эшкә чакырабыз. Аннары безгә бик күп социаль челтәрләрдә язалар, сезгә эшкә килү мөмкинме дип. Без алардан резюмеларыгызны җибәрегез дип әйтәбез, һәм алар безнең инде бер төрле папка бар, шунда җыелып яталар. Була бит, мәсәлән, тормыш дәвам итә. Кемдер бәбигә уза бит кызлардан. Аларны биетмибез, аларны срочно замена ясарга кирәк. Айратович, гафу итегез, кухняны сөйлим инде. Шул папканы чыгарып, Айрат Ринатович карый, шалтырата, әйдә кил, карыйбыз сиңа матурым.
шакыра инде. Дөнья- Тагын дөнья бер яшь бара бит кызны. инде, бер ничек Әйе, таба алмый. әйе. Кемдер кияүгә чыга, кемдер шулай булырга тиеш. Но әйтеп тә карыйсың инде шкаланда, матурым, ну, 1-2 ел гына түзеп торабыз, андан соң Yok, Айрат әфәнде, әгыммен менә парлар күпме дәүләт ансамблендә? ну, 30% бар булган, димә. Әйе, бездә парлылар бик күп. Без Бу дәүләт ансамбле эчендә бер-берсен тавышкан, кавышкан парлар турында сүз бара. Менә без Раил белән мин эшкә килгәчтән кавыштык, табыштык, бергә бии башладык. менә мин Айрат мәсәл Ринатович үзе дә бит менә Ләйсән Ансамбле без әйе. Әйе, менә мин иптәшем белән минем иптәшем биюче, мин ансамбльнең администраторы, бездә Парта парлылар. булмаган кешеләр, татарча белмәгән кешеләр барыгыз да рәхим итеп дәүләт ансамбленә татарча өйрәтәләр. Әйе, безнең бит әле- һәм парта алып бирәләр. Ләйсән, безнең бит әле парлы булу гына түгел, безнең балалар да шул студиягә йөреп бит әле. Студиясы да бар. Рәхмәт. Тагын сораулар бармы, хөрмәтле коллегалар? Безнең вакыт бик кысан, чөнки киләсе пресс-конференциядә алга таба көтә. Айрат әфәнде, менә кыскача резюмалап, ягъни без сезне иртәгә 22 сентябрь көнне күрә уйлашакбыз яңадан сез гастрольләрдә, кайчан яңадан Казанда концерт була? Алла бирсен. Быел. Ноябрь айында булачак. 15 ноябрь Кайсы Хәлияскар Камал театры бинасында. Һәм инде январь айында да булырга тиеш безнең концерт опера һәм балет театрында. Әкренләп әле бит районнар да бар. Әле районнарны да калдырмый. Шуңа күрә сезгә бик зур рәхмәт. Безне чакырганыгыз өчен Ләйсән һәм инде хөрмәтле журналистлар, сезгә иминлек, саулык телим һәм инде җан тынычлыгы, һәм итеп мул итеп яшәргә язсын, матур итеп сезгә язарга, ә безгә матур итеп тамашачыга, матур итеп эшләргә язсын. Амин. Бик зур рәхмәт сезгә. Сез сөйләгән Островский урамындагы бинага инде барып кайтасы килә башлады. Теге диварлары бии торган, җырлый торган. Бәлки инде булса пресс-тур оештырсагыз, мен калса безнең коллегалар рәхәтләнеп анда барып Алла бирсен. кайтырлар иде. Хөрмәтле журналистлар, хәерле имин көннәр сезгә матур итеп концертларны оештырырга, исән-сау гастрольләрдән йөреп, күбрәк татарларны җәлеп итеп, җырлатып, җырлатып, биетеп кайтырга. Хәерле имин Амин, көннәр. рәхмәт сезгә бик зур. Рәхмәт.